TV. Сәлам дуслар! Әлеге минутларда Татмуз ТВ телеканалында Кукмара табасы өчен көрәш башланып китә. Рефери мин Булат Бәйрәмов, уң ягымда тамашачы, ә сул ягымда каршы алыгыз җырчы Рената Тей. Бүгенге көрәшчебез. Кем ул сезгә каршы көрәшәчәк? Рената, сәлам. Исән, Аллага шөкер. Менә Сез шундый матур курчак алып килгәнсез. Рәхмәт бик зур. Бу сезгә миннән кечкенә генә бүләк. Ай, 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 ай. Минем кызларымадыр инде бу. Әйе инде. Дип уйлыйм. Нәрсәгә монда инде э, мондый матур курчакны калдырырга? Шулай бит? Шулай. Рәхмәт. Рәхмәт. Э, бүләгең өчен моны үзең ясадың? Үзем ясамадым инде, әлбәттә. Үзең сатып алдыңмы? Үзем сатып Молодец. алдым. Ансы да инде зур эш, зур батырлык. Димәк, көрәшебез килде, тамашачы бар, көрәшебезне башлыйбыз. Я, Рената, э, тапшыруның кагыйдәләре шундыйрак хәзер. Тапшыру бераз форматы үзгәрде. Безнең телевизион тамашачыбыз рецепт юллый да, хәзер мин сиңа аны күрсәтәм дә, син шул рецепт буенча әзерлисең, пешерәсең, кыздырасың. Әгәр дә синең нәкъ шулай килеп чыкса, фотосы буенча, тәме дә тәмле булса, э, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Бүләк минеке булачак. Синеке булачак, әйе. Әгәр дә юк икән, бу бүләк китә шул тамашачыга, рецептны юллаучыга. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Шуңа игътибар экранга, кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшкә чыгучы? Галиева Алия Фирдәвес кызы Яр Чаллыдан безгә бик тәмле торт рецептын юллаган. Бер малай әнисе бүгенге көндә декрет ялында утырам, татлы баллы ризыкларны бик яратып пешерәм дип сөйләде безгә Алия. Шулай иттереп, Рената сиңа каршы бүген Яр Чаллы кызы Алия көрәшә икән, аңлавыңча. Э, яшь ана декретта дип әйтик. Һәм декретта вакытта нишлисең инде? Менә шундый тәмле эшләр пешерәсең. Менә ул рецепт. Ул юллаган рецепт. Нәрсә дип уйлыйсың, нәрсәгә охшаган бу? Так. Ну, бу нәрсәләр инде болар? Бу э, коймак, коймакка охшаган. Дөрес, 100% дөрес. Э, и арасында күреп торам ниндидер крем. Ул Крем ул, сгущенка мы? Сгущенкага охшап тора ул, әйе. Һәм Һәм Менә нәрсә инде бу? Э, коймаклары кара, шоколадный, маймы икән инде, Әлбәттә инде. Ну, шоколад менә шоколадлы, минем уйлавымча, э, Сгущенка. Сгущенкалы, әйе. Коймактан. Коймактан ясалган. Торт. Кара әле. Молодец. Пешергәнең бар мондый берне? Коймакны пешергән бар, сгущенкага манып ашаганым бар, ә менә мондый торт төрендә ашаганым юк әле. Ярар, димәк, мин сиңа уңышлар теләп калам да, коймакны пешерә башлыйбыз. Башлыйбыз. Я, Рената, безгә эшне башларга кирәк. Коймак камыры өчен нәрсә кирәк инде аңа? Су, сөт, он, әйе. Он, сөт, э, Йомырка. йомырка, тоз, э, әзрәк кенә май да кирәк була. Борыч кирәкмиме? Борыч кирәкми, борыч кирәкми. Нигә борыч белән бик пикантный коймаклар булыр иде? Шоколад ашар өченме? Шоколадны э, мин сиңа хәзер эш кушам. Килмәс борын. Син миңа булышырга әзермесең? Э, ну, әлбәттә, бераз Менә гына. менә шушы шоколадны Әйе. су мунчасында эретәсең. Мунчаны аны ягарга кирәк, зак бит әле ул ничек булса. Нишләп Монда монда бит безнең кнопкаларга гына басып җибәрәбез. Теге болай нигә кастрюльгә су куясың да, Кастрюльгә өстенә утыртасың да, ул үзе эреп чәшәме? Әйе, Ә болай гына эшләсәк ничек булыр Аның икән? өчен син әле болгатып та торасың да, имеш. Ә болай гына эремәс микән монда куйсак? Шаяртам. Ярар. Мин аңладым, мин нәрсә турында эш барганын беләм, чөнки э, минем кызларым шулай эшлиләр. Менә бит, менә бит. Кызның булуы. Тәҗрибә бар, әйе. Я, ә син нишлисең? Син Ә мин инде Беләсең. коймакка камырны әзерли башлыйм. Ярар, киттек. Дуслар, инде сиңа, миңа бүген ярдәмгә киләчәк безгә тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Һәм инде аның менә шул кечкенә кастрюльләре, зурлары, тагы да зурлары кирәк булса, табалары да бар. Әле йомырка кыздырасың була бит әле син. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Ә, син беләсеңме, менә бу кибетнең Кукмарада фирменный кибете бар һәм Казанда 3 Өч фирменный кибетләре бар. Берсе аның Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, э, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм менә монда кварталда э, Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибеттә әлеге табалар, кәстрүлләр, казаннар барысы да бар. Киләсез дә аласыз. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт безнең спонсорыбызга. Так, э, су. Синең су мунчасы дидең әле син? Су мунчасы дидем, әйе. Монда болай эшләр бит аны, менә шулай итеп кара. Хоп. Әйе. Әйе. Һәм аны, хоп. Әйе. Әре, әре, әре шунда. Куйдым. Я, Рената, соңгы килгәндә син бездән, әйе, Рената булып түгел. Син бездә кыю кызлар дуэтының бер солисткасы Рузилә булып килгән идең. Әйе. Үзгәрешләр шактый. Шактый. Кыю кызлар инде юк. Тарих битләренә. Нигә кыю кызлар Кыю кызлар, кыю кызлар калды. Дуэты юк. Дуэты юк. Ә, аның бит э, солистлары дуэты үз эшен Исән, әйе алып Аллага бара, шөкер. Аллага шөкер, син теге Нәрсә булды? Нинди кара, нинди соры, нинди сары мәчеләр керде арагызга? Яисә ул мәчеләр кермәдеме? Яисә эт җигереп уздымы? Яисә барысы да яхшы. Сез дуслар булып кара әле. 5 ел эшләнгән. Әйдә. Син дигәндә мин монда киттем дип. Ә, дуэт инде 6 елын эшләп килә безнең. Иде, Ә, бернинди кара мәче дә Русча, араны- русча шундый сүз бар. Ничто не предвещало дигән кебек. Әйе. Ә, Так. бернинди кара мәче дә, эт тә арабыздан узмады. Кызыл кар яудымы әллә? Талашмадык та, сугышмадык та. Ә, бер кечкенә генә аңлашау, аңлашылмаучанлык килеп чыкты. Так. Ә, һәм менә шул аңлашылмаучанлыкның Э, соравын чишмичә генә без ничектер менә э, аерылышып китергә булдык. Э, теге бу бер-беребезгә ачу тотып та түгел, Аллага шөкер, бүгенге Монда бит әле шул, ага. Без концертларда да күрешәбез, Ленар да әлбәттә Исәнләшәсез. Исәнләшәбез, сөйләшәбез, исәнләшүдән әле күп инде теге безнең бит инде теге ничә ел бергә ул рәхәт лукум белән санасаң, инде 12 елын эшләп киләдер бергә. Туйгансыздыр инде бер-берегездә. Юк, тую түгел, тую түгел, Булат. Ул менә э, һәр әйбернең, һәр әйбернең үз вакыты. Менә күрәсең, кыю кызларның дуэтына таркалырга вакыт җиткәндер. Ну, бик әле уңышлы гына эшләп киләдер бит, шуңа әйтәм инде. Ну, Нәрсәдер, клиплар төшерәдер егез. Сүз дә юк, сүз дә юк. Ну, күрәсең, э, менә шулай булырга тиеш булган. Әйе, менә э, син әйтмешли, урысчалатып әйтеп. Гаеп юк инде тегендә дә, монда да, атта да, тәртәдә дә бар, бардыр бераз гына. Аңлашылмаучанлык булгач, уртага салып сөйләшмәгәч. Аннан соң без аны сөйләштек. Ә соң иде. Аннан соң, соң, соң да түгел, юк. Шулай буласы булган. Ничектер уртак уйга килдек, э, дөрестән дә все, что не делается, все к лучшему дип әйткәндә. Э, ул Линара булып калды. Әйе. Үз фамилиясендә? Ә, Ленара Батталова булып калды. Ә син Рузилә булып калмадың. Так. Кем булырга икән миңа? Мин мин Рената Тей булырга булдым. Нәрсәгә, нәрсәгә? Син эшли эшли сөйлә, яме? Менә эшли эшли. Менә күрәсең, Булат, син янда онытылып китәм менә. Сөйләү турында менә. Я. Син Рената Тей. Мин Рената Тей булырга булдым, әйе. Рената Тей. Инде бу сорауга мин теге ачыклап әйтәм. Э, бу сорауны инде миңа Ул син генә Рената да түгел, ә Рината. Әйе, бу сорауны син генә бирмисең миңа. Бик күпләр бирә. Э, Синең әтиең Ринат исемле. Минем әтием Ринат исемле. Дөрес белдеме? Әйе. Юк, мин бу берне э, җәмәгать чынлап та белми дим. Кара мин Әйе. Кыйга атып туры тигердем. Рузилә Ринатовна мин. Минем әтием Ринат. Шулаймыни? Так, хатта инде әйдә. Кечкенәдән, кечкенәдән мин Тәй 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 дип җырлап йөргәнсең. Юк. Мин Ренат. Син сарыкларны шулай чакыргансың. Тәш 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 турына тәй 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 дип. Була. Юк. Тыңлап бетер инде. Ярар. Рената буласым килде кечкенәдән. Теге бу үз исемемне яратмаудан түгел, менә ничектер минем э, күңелемә якын булды микән. Ә инде 20 яшь җиткәч, гомумән мин э, исемемне алыштырырга да әзер идем. Рената исеменә Рената Әйе. Рената Ринатовна. Әйе. Теге Олы Иван, Кече Иван кебек теге. Иван Иванович кебек. Шулайдыр инде. Сан ну, Саныч кебек. Ярар. Ә, мин Рузилә булып калдым. Эри башлады бит бу. Ә инде күрәсең, менә 2018 елда. Так. Миңа насыйп булган шушы исемне. Алай түгел инде, мин төш күрдем дияргә кирәк. Ну син дөрес сөйләмисең менә. Йоклап ята торыйм, төш күрдем. Яныма инде фәрештәләр килде дә, син Рената дип әйттеләр. Ул ничектер халыкка кызыграк булыр иде. Да? Әйе. Ә болай теге. Ә, менә шулай 18-дә. Уйладым да Рената булдым түгел. Ансы мин иртән уяндым да, көзге каршына карадым. Монда Рената дип язылган маңгаема. Анасы минем язып куйган икән. Яисә анда кемдер. Белмим шулай. Шулай сөйлимме? Шулай сөйләсәң кызыграк булыр иде. Яра, Рената булдым, әйе, 18 ел. Ничек минем версия, минем вариант? Миңа синең вариантың бик тә ошады. Кара әле, икенче тапкыр миннән сорагач, нигә Рената булырга теләдең? Нигә шушыны сөйлим әле мин, яме? Сөйлә, сөйлә, яме. Ярар, ярар. Шулай итеп. Чынлыкта, менә Рената. Чынлыкта инде мин шул исемне теге дуэт таркалгач, инде алырга булдым сәхнә псевдонимым иттертеп. Әти, ул нәрсә белән бәйле теге, мәсәлән? Ренат әти. Ренат әти хәрефләрне кирегә әйләндерәсең дә, өч хәрефне Рената, Рената Тый булып куйды. Мощно булган бит бу, ә? Шуның өчен менә безгә әзрәк кечерәйтергә кирәктер. Әтиең? Әтиең ничек кабул итте моны? Әтием ничек кабул итте? Минем әтием белән әнием Гомер буе җырлаган кешеләр инде менә теге авылда концертларда, радиода. Юк, әтиең сөенгәндер бит, карале кызым Ренат. Инде әлбәттә сөенде. Син аңлаттыңмы соң әтиең аша Ренат әтине үзгәрткәч Ренат әти килеп чыкты бит инде ул әтием дип. Шушы Рената исемен алгач инде мине әнием белән әтием әлбәттә хуплады. Бик теге миңа Уңышлар теләделәр. Уңышлар теләделәр, әйе, кызым, шулай дип уйлагансың икән, башлаган эшеңдә уңышлар диделәр. Дөрес, дөрестән дә бит инде бу, бу бит инде теге өченче, өченче проект булып чыга минем тормышымда. Бик күп синең тормышыңда проектлар, тормышың бик кызыклы синең. Әйе, шулайрак. Ярар. Иә. Э, Ренат атай белән барысы да аңлашылды. Э, камыр ничек кирәк безнең? Без нәрсәгә эретәбез моны? Аңлат әле син миңа. Без моны хәзер камырга кушабыз. Ә шулаймыни? Ә мин уйлаган идем коймак арасында гына сылыйбыз дип. Юк, юк, хәзер суытабыз әзрәк. Монда камырга да салабыз, арасына да сылыйбыз. Менә хәзер эрегәнен көтәбез дә. Анда күп калдымы? Булып чыга кебек инде. Э, инде син Рената Тей буларак, син инде клип төшердең. Клип төшердем. Җыр яздырдың. Юк, җыр яздырдың, аннан соң клип төшердең дигән. Әйе, әйе. Анда ничектер теге ни персонаж күренмиме бер дә? Персонаж күренми, ул Ул сер булып, синеке сер мәллә? булып калырга тиеш. Ул сер булып калырга Әйе. тиеш персонаж. Шуңа сер булып калсын. Мин инде алдагы клипны күз алдына китерәм. Бу персонажның ярты бите күренәчәк дип кырыйдан гына. Ә инде өченче клипта ул йөзе белән Менә борылачак. син күрәсеңме, ни, ни, ни кадәр э, э, Идея бирдем сиңа. идея бирдең син миңа, чыннан да. Бу клипны теге менә кешегә карап Мин күп ахырына- сорамыйм э, процентларын. 3% җитә. Сиңа. Әйе. Бу инде клип төшергәч, э, ютубка куйгач, миллионнар килә башлагач, Мин, син мин, концертлар мин сиңа башлагач. киләм, Булат исендәме? Әйе. Син миңа шулай дип Ну, әйткән. пачка белән куясың. Мин әйтәм, бу 3% шуның хәтле пачка булгач, синеке күпме икән инде, Рената, дип миңа шулай шаккатырга язсын, яме. Ярый, амин, Амин. шулай булсын. Уңышлы булсын. Ой, рәхмәт. Проектларым. Тәлинкәне алып куйыйм әле, матур. Ярар, алып куй әле. Булдымы? Бу булды бит. Бу булды. Әйдә сүндерәбез. Сүндерәбез. Инде моны тиз генә суытып алырга кирәк безгә. Ничек? Минем кулларым салкын түгел шул. Да. Кулларым ничек суытырга була? Иттердем, әйдә икәү. Икәү. Юк, алай суынмас ул. Әйдә, Менә дуслар, э, бу лайфхак инде үзенә күрә кемнәр белми, э, шоколадны ничек эретергә икәнлеген менә шундый су алсын кәчтрүл, әле шулай Су саласың да, пары белән генә ул аны эретә. Эретә дә җибәрә. Әйе. Матур итеп. Бик матур эри ул шулай, бик матур булып эри. Карагыз. Әйдә менә кашык белән миңа калагым белән әзрәк сала тор, мин болгатыйм. Ә шулай мени? Генә калак. Әйе. Ярар. Ә, Киләчәктә, ну, әлбәттә, инде без инде планнарны барыбер сарага тиеш бит инде. Киләчәктә Рената Тей проекты, проекты. Ә менә байтып алсам була, менә байтып. Хоп. Ал. Ничек алып Сиңа ярый. Әйе, Рената Тәмле. Тейның проекты, а? Әйе, проекты. Телеңне йотып җибәрмәдеңме? Тәмле шоколад. Бу теге курки, Горький бу, әйе. курки шоколад. Ошабыра тиеш димме? Та белми түгел инде. Ә, Не, ул бит ха он белән ителә. Ә, он белән кушыла. Ну. Әгәр җитмәсә, без Син аны тагын. кертмә әле. Ярар. Кирәк булса, безнең блендер да бар, миксер да бар. Ярар, мин кул белән генә эшләп торыйм әле. Миксер пятитонник бар. Монда безнең. 11 тонналы миксер да бар. 15 тонналысы да. Кирәк булса чакыртабыз, яме? Ярар, ярар. Әйтерсең. Я, нинди э, җырлар әле эшләнде бүгенге көнгә кадәр? Әле тагын. Өлгердеңме әле ясап? Э, өлгердем бүгенге көндә минем э, Үзеңнең сольный гына ничә җырың бар? Әйе, өч җырым татар радиосында инде минем э, дөнья күрде. Э, бүгенге көндә минем репертуарда әле эшләнә торган э, җырлар бик күп. Э, менә әле сан, мин санаган гына бер э, алты җырга якын. О, барысы мәхәббәт турындадыр инде. Әлбәттә. Мин бит Син бит инде, хатын-кыз. а, Рената, хисле син теге авылым турында дигән җырларга басым ясамассың. Ә, нигә, нигә алай дип уйлыйсың син? Әлегә. Ну, белмим, ничектер. Алай дип әйтмә Рената, әле. тей. Аның Минем бит андый стилем түгел, син минем стилем белән әле таныш та түгел икән. Таныш әлбәттә инде, син лирик. Ну барыбер Рената Тей ул миңа калса, ул авыл кызы түгел. Ул Рената Тей ул инде шундый Пушкин әсәрләрен, теге Евгений Онегиннарны укып үскән, шундый интеллигент шәһәр кызы. Ничек дип уйлыйм? Шуңа күрә син авыл турында җырларга тиеш түгел. Дип уйлыйсың. Әйе, җырлаучылар күп авыл турында болай да. Ярый. Яме? Ярар. Моның өчен дә процент сорамыйсыңмы? Юк, юк, юк. Монысы болай бушка гына киңәш. Ярар, рәхмәт. Ям, без моны болгатабыз да, безнең кызлар гына калды бит, шулай бит? Әйе. Әйдә, тиз генә бит болгатып бетерик. Болгатып Башта. Шулай иттереп, Рузиләнең коймак камыры камыры Әзер. Әзер. Күрсәт әле син тамашачыларга менә болайрак. Әйдә, әйдә. Күрсәтеп буламы? Әйдә, әйдә, син күрсәт әле менә үзең. Ниндирәк килеп чыкты. Менә менә шундыйрак, менә шундыйрак консистенция диләрме әле? Әйе, Менә әйе. Шундыйрак масса килеп чыгарга тиеш, сыеклыгы менә шулай барырга тиеш. Ярар, монда гына куеп торабыз. Булды, Так, куябыз. Аһа. менә сиңа Кукмара табасы. Әйе. Син кыздыра башлыйсың. Всё. Мин сиңа монда инде ярдәмче түгел, яме? Ярый, ярый, мин үзем. Төерле чыгамы, төерсез чыгамы, монда инде син гаепле. Мин, мин хәтта менә монда баса алам, менә монда, беләсеңме? Менә шулайрак. Төерле чыгар дип уйламыйм инде мин. Камыры бит әле нитеп күрсәттең. Баса алдың. Ә, монда да май бар бит. Мин же чуть-чуть только. Монда да май булгач, монда күп кирәк түгел, шулай бит? Да, да. Ә, гомумән Кукмара табасына инде аңа әз генә май салсаң да җитә. Майсыз да кыздырып була, дип уйлыйм. Ян, күптән түгел генә Син Татмуз ТВ телеканалы оештырган ТМТВ премьер тапшыру тантанасында катнаштың һәм җиңү яуладың. Әйе. Синең номинация Яңа исем. Йә, ничегрәк бу? Премияне алу. Үзеңә генә. Минем өчен ул бик дулкынландыргыч булды, дөресен генә әйткәндә, Булат. Әллә җыладың да? Беләсеңме, күз яшьләрем тыгылды, рәхмәтемне әйткәндә. Әйе, әлбәттә. Ә, якыннарың карадымы соң? Карады инде. Телевизордан гына карадылармы, килеп карадылармы? Ә, килеп караучылары да булды, телевизордан караучылары да булды. Кая куйдың инде син ул премияне? Ул минем өемнең иң түрендә тора. Иң матур җирендә. Иң матур җирендә. Һәм һәр иртә син уянгач, аның барып тузаннарын сөртеп аласың. Әйе. Килеп кочаклап та китәм әле. Ярар. Күбрәк тагын артсын, артсын, артсын. Күбрәк булсын дип. Әйе. Булат әнә теге лопатканы алып бирә алмассың? Рәхәтләнеп. Бик зур рәхмәт. Без премия турында булды, сөйләшү тәмам. Ярар, сөйләшеп. Менә бу камырның нигезе турында. Нигезе аның менә бу Государев амбар оны югары сортлы 2 килолы. Ләкин монда 2 кило салмады инде, үзегез белеп аңлап торасыз. Гомумән, Рузилә, мин сиңа да әйтәм, менә бу онны җитештергән Казанская мельница оешмасы. Һәм Татарстанда гомумән 80% икмәк эшләнмәләре бөтенесе дә менә Казанская мельница җитештергән оннан әзерләнә. Пешә, дип әйтик, пешә дә аннан соң безнең өстәлләргә килеп урнаша. Урнаша. Әйе, башта кибетләргә урнаша инде, аннан соң безнең өстәлләргә. Менә шуңа күрә Казанская мельница оешмасына без рәхмәтләрне белгертәбез, дуслар. Әгәр дә яхшы он кирәк булса, алыгыз Государев амбар. Я, беренче коймак принцибы ничек? Беренче коймак принцибы эшләдеме? Уртача дип әйтәсем килә минем. Пешкәндә кебек, пешмәгәндә кебек. Пешкәндә кебек, ну бер, бер ягы пешкән, икенче ягын әйләндереп салдым. Дуслар, безнең коймак менә шундыйрак төстә була. Чөнки без монда шоколад эшләдек. Чөнки фотода менә безнең Яр Чаллы кызы Алия шундый. Әле моның камырын юкарак иттереп салсаң да була. Юкарак салсаң була. Әйе. Бу беренче, беренче, әйе, беренче теге коймакка дип әйтим, ярый. Әйбәт, барысы яхшы. Әйдә болай эшлибез. Хәзер без коймакны пешерәбез. Әйе. Пешерәбез, пешерәбез, монда безгә тау кебек өерергә кирәк бит инде, әйеме? Әйе. Татмуз ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта Рената Тәй һәм ул пешерде шундый коймаклар. Тәтәй. Тәтәй коймаклар. Ярар, без әле боларны хәзер нәрсә эшләп калды? Безнең шоколад слойсы гына калды бит, неме? Шоколад Иясе генә калды. Иясе генә калды. Эш тәмам диярлек, ләкин аңарчы без сиңа рубрика әзерләп куйдык. Син бит тәхәллүс алгансың, син тәхәллүс нәрсә икәнен беләсеңме? Тәхәллүс ул псевдоним, ләкин татарча. Тәхәллүс. Аңладың, әйме? Менә хәзер мин сиңа берничә, тик җырчыларның, ләкин алар безнең эстраданыкы түгел, чөнки безнең эстраданы бик яхшы беләсең. Рус эстрадасыннан берничә җырчының тәхәллүсләрен әйтәм. Ә син миңа аларның чын исемнәрен әйтергә тиеш булачаксың. Сөйләштекме? Сөйләштек. Әзерме? Әзер. Әйдә киттек. Мин аларны белмим. Беләсең. Тимати. Тимур. Тимур. Фамилиясын. Ярар. Таһир. Тимур, Тәбрис. Тимур. Молодец. Исеме Тимур. Әлбәттә Тимур инде, монда Тимур, Әйе. Тимур. Ну, Тәбрис ничектер аңа күбрәк. Юк, Туры килә, әйеме? Юк, Тимур бик тә менә Тимур. Тимур, нигә? Ә нигә Тәбрис? Тәбрис түгел. Белмим. Ә Тәбрис, Тәбрис кенә менә. Юк, менә Тимутига караганда, аның бит инде шуны теге сан сагышлары диярсең. Йөзе кыяфәтле менә Тимур Шимәлләү исеме. сиңа. Әлбәттә. Син аңа подписаннымы соң? Китик алдагысы Джиган. Джиган. Исемен оныттым. Самойлова хатыны икәнен беләм. О, димәк, син аңа подписаны. Әйе, ә Джиганның исемен белмим. Дима, Филюс һәм Денис. Дима? Миңа калса, Дилюс күбрәк туры килер яңа. Филюс та түгел менә. Дилюс, Джиганның чын исеме. Дилюс. Ә чын дөресен Ә чын дөресе Денис. А, Денис. Бер балл гына кала синдә, Тимур өчен генә. Дима белән ялгышсың. Дима ул бит теге ни? Билан. Ә, аны бит уйлап торырга кирәк. Аның исеме Дима Дима инде аның. Фамилиясе гына Тәхәллүс. Әйе, Тәхәллүс. Бу кайбер кешеләргә мәсәлән, белеп торыр өчен. Баста. Беләсең инде, Ай, басты. Бастыны беләм инде, беләм. Беләсең инде, басты. Басты, әйтимме? Ваня, Вася һәм Паша. Вася. Вася! Вася бит ул! Чынлап та. Вася. Эшләп тә. Вася Баста. Менә чыннан да аларның исемнәрен беләсең, әйме? Менә шулай сиңа күзеңә карап сорауны биргәндә менә шуның исемен Югалып каласың, Югалып каласың. Шулай, шулай ул менә. Менә тапшыру беткәч, камераны сүндергәч, бөтенесе искә төшә. Әйе. Ә Ләкин камера инде алдында каушата. соң була. Китик алдагысы, беләсеңме син теге Артик Асти төркемен? Әйе. Син беләсеңме анда Астиның үз исеме түгел. Астисыныкы. Ныкы. Асти. Алена, Анна һәм Алина. Ә мин анда тагын кушырын белсем, Астига. Асия дип. Менә дүрт вариант сиңа. Асия. Алина. Ой. Алина, Асия, Анна һәм Алена. Асияныкы. Беренчесе нинди дидең? Асия да бар монда, Алена да бар, Анна да бар, Алина да бар. Тагын бер исем кертимме синең өчен генә? Ә? Юк инде кирәкми, тукта, башны катырма. Әнисә, мәсәлән. Тукта. Бер, ике, өч. Пусть Алена. Аленушка, молодец! Дөрес түгел. Э, чынлыкта Анна иде. Менә. Күрдеңме? Менә аны дип әйтмәкче идем. Аны Менә менә шулай инде ул, шулай була инде ул. Аны мин үзем дә белмидем, шул нәрсә икәнен. Менә әле укып белдем. Шунда. Ярар. Аны Нишлибез соң? нишлибез соң? Әйдә беренче эшлик инде. Әйдә. Рубрика тәмам, шуның белән ха моны. Моны күтәреп эчеп булмый бит инде. Әйе, моны Бу яңа хәзер кирәк менә инде. беренче Әйдә. э, куябыз инде без коймагыбызны. Так. Беренчесен. Так. Анда бит инде безнең так. Ә, әйдә шоколадны. Шоколадны бирим соң сәй якынрак куйыйммы? Ул кайнар булыр ул. Торсын шунда, торсын. Мин үзем килеп йөрермен. Ярар. Буламы алай? Килеп йөрермен дип, ярар, килеп йөрер шулай. Син иң мөһиме өстенә калдыр, аны хәтерлисеңме фотосында? Иң өстә бар иде. Бар иде. Бу шоколадны син дә. Син беләсеңме, кайсы бер кибетләрдә, әйме? Килеп керәсең кибеткә. Шул кайнар эрегән шоколад исе килә. Аны махсус шулай эшлиләр икән бит. Нигә? Кеше шоколад алсын өчен? Юк инде. Ник? Ну, күп кешегә исе ошый икән аның. Сиңа ошыймы шоколад? Менә дөресен генә әйткәндә, бу бит инде безнең теге горький шоколад. Горький шоколад. Ачы шоколад. Ачы шоколад. Мин ачы шоколадларны яратмыйм. Мин яратам теге молочный. Инде иң тәмлесе шул. Синең чын горький шоколад ашаганың юктыр. Бәлки, бәлки ашаганым юктыр. Менә дигән таш. Син калдыр дидең дә, инде мин курка-курка гына сылыйм, бу җитеп тә бетми хәзер. Ярар, өстенә җитсә, матур. Алай булмый бит инде, анда бит тамашачы аннары әйтә. Менә килгән, пешерә белми, ясый белми. Э, ну шуңа хәтле коймак пешерә белгәч инде, мин хәзер ышандым. Син пешерә белгәнеңә. Икенчесен куябыз, Булат. Әйдә. Фотосурәттәге кебек. Э, кара әле. Менә. Ярар. Куркытма әле. Шулай бит инде. Шулай, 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 шулай. Шулай. Күрсәтеп алыйммы тагын фотосын? Хәзер юк кирәкми, күз алдында тора. Ага. Хәзер монысын. Әгәр дә агып чыкса, аны бит кырыен кисеп тә чыгарга була. Болар бит коржлар пешерәләр күп иттереп. Әйе. Кортканнан соң сеңдереп. Әйе, кырыен кисеп чыга. Безнең теге формасы бер төрле чыкты, әйеме? Молодец. Уңган килен икән син дирсең. Әйбәт. Кияүдә булган бирәдер инде. Үзенчәлекле теге. Монда хәзер иясен дә иясең инде. Все. Цемент, раствор, Сөйли, сөйли, кирпич, что ли? цемент, раствор, кирпич. Юк, сөйләргә була ансы. Так, менә Ренат Атай проектының проекты. Ә син Әйе. продюсерың бармы гомумән? Минем продюсерым юк. Саунд продюсер да юк. Син аранжировканы төрле кешеләрдә эшләтәсеңме? Юк, юк. Яисә бер кешеләр эшләргә Саунд тырышасың. продюсер бар дип әйтсәм була. Мин бер, Итилгәрме, бер кемнәр эшләгән? командада, әйе, бер командада команда булып эшлибез дип Әйе. әйтим инде. Миңа бар аранжировканы ясаучы Эмиль Минханов. Ул Мәскәүдә яшиме? Юк, ул, Уфада? ул Ижау? Әлмәттә, Әлмәттә яши. Так. Аннары бар минем шул клипларга килгәндә инде Ранил Гильмутдинов. Фотографиядә теге барысы да бар инде. Теге миңа Визаж бар инде. Визаж бар. Маникюр әйе. ясаучы бар. Бар, бар. Алар барысы да бар. Распевать итүче кеше. Син үзең дә инде. Распевать итүче үзем. Музыкаль белемең Әйе, бар. үзем. Распевать итеп. Продюсер гына юк инде. Продюсер гына табасы калды. Продюсер гына табасы калды. Егетләр, монда кызлар да барган мөмкиндер бит инде. Егетләр, кызлар, ну егет кеше булса алып чыгар. Егет кеше булса, ничектер җиңелрәк. Егетләр һәм абыйлар. Дип мөрәҗәгать итәбез сезгә. Кайсыгызның кемнәрнең продюсерлык булырга теләге һәм мөмкинлеге бар? Бигрәк тә финанс яктан шулай бит. Продюсер башта вкладывает, аннан соң инде концертлар бирә башлагач, откладывает. Все самое. Димәк, синең проектыңның, дип әйтик, югары ноктасы ул сольный. Концерт инде, Концерт. әлбәттә. Карнеги холлда, Нью-Йоркта. Амин дигән сәгатьләрдә әйт шушы сүзләрне. Ну, Старт башлана инде монда Казаннан. Инде, әлбәттә. Аның өчен Булат әле эшләргә дә эшләргә, беләсеңме? Ну, хәзер эшләп була бит инде, ничек тә. Яхшы раскрутка булса, җырлар булса. Эшләп була, халык, халыкка ошарга кирәк, халыкның күңеленә ятышлы җырлар, матур чыгышлар ясап, үзеңне яраттырып. Юк, ә менә син яраттырырга кирәк. Ә яраттырыр өчен тагын нәрсә эшләргә кирәк? Менә җырчы булу гына хәзерге вакытта аз бит, нәрсә беләндер шаккаттырырга кирәк халыкны. Инде биюләр, инде хәрәкәтләр, анда тагын пиар-ход, нәрсәдер хайп кирәк. Хәзер бит халыкка хайп кирәк. Скандал кирәк берәр нинди. Шау-шу. Сөйләсеннәр өчен. Әйе, әйе, әлбәттә. Мин менә сезнең шул әйтеп бит, син кыю кызлардан китендә бер шундый алдан ук сөйләшеп, Ленар белән сез, әйме, икегез. Ана шулай итеп талашып беткәннәр икән, судлашалар икән дигән. Менә шуны хәтле барып җитәр идем. Эй! Юк. Кама өйрәтергә кирәк сезне. Юк, Булат, менә мин нигәдер андый андый кеше түгел. Я. Андый кеше түгел. Аңлашыла андый кеше түгел. Шуны син. Беләм инде анысы. Аны Яра. Инде булмады минем белән. Ярар. Пиар ясап. Юк, кыймак ясап булды. Кыймакны хәзер өйгә бетерәбез инде, аннан соң дегустация. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшнең финалы, бүгенге тапшыруның финалы, апогей югары ноктасы. Булат, карама әле, пожалуйста. Без нәрсәнедер? нәрсәнедер? Нәрсәнедер без дөрес эшләмәдек. Кремын миңа калса дөрес эшләмәдек без. Анда сгущенка гына булырга Тагын теге тиеш фраза түгел. искә төшә. Что-то пошло не Не так. так. Мин менә бик Кыймагы да бик дөрес иде, әйме? Өстендә бик матур сылагансың. Әйе. Монда Ләкин менә нәрсәдер сгущенкасы акты, акты, әйе, монда кирәк иде Әллә крем. сгущенканы күп салгансың син. Юк. Ә бәлкем сгущенканы сездер ничек тә ясарга кирәк булгандыр. Ясарга кирәк Әйдә, булгандыр болай эшлибез. крем. Син аны менә шул рецептны юллаучы Алиядән сора. Яме? Алиягә язып җибәрәсең, яисә шалтыратасың, яисә ул сиңа шалтыратып Ярый. әйтә. Ләкин тышкы кыяфәте буенча карап та инде мин монда әйтә алмам, аның чүтте торт кебек шундый матур иелгән, шундый. Әйе, менә без тора Мин моны тора хәзер кабып карамасам жарыйм, алса бу ялып бетәчәк монда. Җәмәгать, мин дә дегустация ясап карадым. Монда бераз гына калган иде, берничә әле манып чыга. Бик тәмле. Тәмлелеккә бик тәмле. Менә ансы мин алдан ук әйтеп куям. Монда бер тел теш тидереп түгел, шуңа күрә мин хәзер дегустация ясап тормыйм. Ә без аны камера сүндергәч чәй эчәрбез моның белән. Ләкин җиңүче бүген Алия. Әлбәттә, Яр Чаллыдан. Монда монда син үзең дә килешәсеңдер, әйме? Мин монда үзем дә килешәм, әйе, чын Бер- күңелдән сезне тәбрик итәм. Беренчедән син мондый кыйма тортны ясап караганың юк. Беренчесен, әйе. Әлбәттә, бу синең беренче тәҗрибә. Нәкъ менә мондый торт ясау өлкәсендә дип әйтик. Шуңа күрә менә бу әлеге мини кастрюль, тоткалы кастрюль. Матур кастрюль. Бик матур кастрюль Кукмара сәүдә маркасыннан менә бу Кукмар дип язылган. Күрәсеңме? Әйе, күрәм, күрәм, Кукмара. Китә Яр Чаллыга, Кукмардан Яр Чаллыга. Алия, бу сезнеке, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Кукмара сәүдә маркасы. Кукмарада үзенең кибетләре бар, фирменный дип әйтик, һәм инде Казанда да өчәү, һәм әйтәм бит, сез башка шәһәрдә булсагыз, карагыз, андый чын Кукмара табаларында, костюмнарында Кукмар дип язылган булырга тиеш, яме? Шундый логотип. Алия, без сине котлыйбыз һәм дуслар, телевизион тамашачыларыбыз һәм шулай ук Рената Тейга әлеге коймакларны пешерергә булышкан. Тәмле коймакларны әйтәм, чөнки мин әйтәм бит, дегустация ясап карадым аңа. Государев амбар онына рәхмәт. Э, дөресрәге, әлеге оенны э, җитештергән Казанская мельница оешмасына. Һәм бүләк буларак бер он 2 кило он шулай ук менә бу кәчтүр эченә керә дә. Хоп, шулай иттереп. Итеп, китеп бара. Э, китеп бара. Үзең аңладың, Чаллыга. Чаллыга. Котлыйбыз тагын бер кат. Дуслар, сез дә үзегезнең кызыклы, шәп, менә авыр, бер карап торышка җиңел дә кебек име? Авыр рецепт Авыр рецептларыгызны әйе, э, юллагыз безгә менә хәзер экраннарда күрсәтелгән телефонга. Шулай ук Инстаграмда TMTV онлайн аккаунтына, директына шулай ук үзегезнең фотолар белән рецептларны язып җибәрегез, без аларны артистларга тәкъдим итәрбез һәм сезнең арагызда Кукмара табалары өчен көрәш башланачак. Рената, сиңа бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Кәефеңне төшермә килеп чыкмады дип. Була ул, аны карау тәмле. Рәхмәт, Булат, сиңа чакырганың өчен һәм инде тамашачыбызга үзенең э, фотосын җибәреп, э, мин рецептын әйтәм бит, монда рецепты юк иде. Шуны бит алмадым ди. Үзе белгәнчә, үзе үзе белгәнчә генә чамалап. Күзгә, күзгә карап, уйладым. Шуның өчен бик зур рәхмәт тамашачыбызга. Шуның белән бүгенге тәмле көрәш тапшыруы тәмам. Һәр атна саен Татмус ТВ телеканалында безне күзәтеп, карап барыгыз, кызыклы рецептлар белән без уртаклашырга әзер. Сез аларны безгә юллыйсыз, без аларны сезгә пешереп күрсәтәбез дигәндәй, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз, пока!